Хербан һәм мәхәббәт ясы булган Аллаһ исеме белән ихтибар гызырга бөтен дөнья татарлар конференсының Башкортстан вакиллиге һәм Башкортстан татарлары милли мәдәният һәм номинасының бөек ислам тагълиматына багышланган дини иҗтимагый программасының бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Ассаламу алейкум газиз миллат. Сезләргә ватаныбыз балаларна

Бертек бертек булып себелеп яшаган татар халкыбыз каршында бөтен дөнья татарлары конгрессы бу вазифаны башқара. Демек, бүгін каршыгызда бөтен дөнья татарлары конгрессының башкарма комитеты раисе Данис Фанис улы Шакиров. Хайрлы күн, мөхтәрәм Мухаммад хәзрәт, хайрлы күн, хөрмәтле әлеге тапшыруны караучылар. Халкыбызның авыз җәүһәрләрендә шун дай қанатлы бар. Хызмэтіне ғашык армаст дилер. Мина сіз уфабзға яшк ілэсіз. Хызмэт уфыкларығыз Русияның тирлө тубәкләріна таралған. Айтігізші, бітін дуня татарлары кынгрысының бүгінгі халати ватаныбызның тірлі яқларынан қатар жиллер тұрғанда да, сіз тағыда бір дәрт, бір қуат білен қызмет алып барасыз. Милли, хайаты хақында, мағишаты біз хақында фикіргізіні жеткірсәгіз еді. Милли сейесетке, милли өзгейетке, әмгімен бүтін дүния татар көмінгісінің тұрушы тұрында, еткен мисалға э бик күп санлы проектларыбыз шаралар арасында берсин генә әйтер идем. э узган елны бөтен дөнья татар 30 еллыгын үйстirdik һәм 30 еллыгы кысаларында бөтен дөнья татар конгрессының 5 елга бер булып атырган 8нче съезд дә үйстырылды. Бир нинди э, сез әйткән елларның кайсы яктан исүне карамастан Милли вазғиятның сэйасий вазғиятка қорамастан халқыбыз біз әлеге алиги қорултайда қотнашты. Ға, бізнің илі бізнің қырык аяқын Шитилініннан, Ресейнің барлык төбөкләріннан, бізнің Ирак шығыштан Сахалинан Калингаратка хатли, бізнің татару ішмалары, житекшилар, агзалары, вакиллари, милетташтарибыз бердәм булып, бергә булып, әлеге Корылтайда катнашты. Хәм айрым менә 5 көнлек программа нигезендә эш алып барылган нәтиҗәдә дискуссион мәйданчыкларда, пленар утырышта, мәдәни программада қабул ителгән айрым карарлар да бүтән дөнья татар конгрессының милли шура утырышлары алар барысы да әлбәттә безнең милләтебезнең алдагы булган гамәлләре, адымнары хам бүгінгі күнде алып барылған ішенлікке бағышланды. Хам шуны айтыр едім, бүтін дүния татар конгресінің бүгінгі күнде елімізнің барлық түбеклерінде хам 45 шетелде 510 татар ұшмасы ішенлік алып бара екен, Димек, бүзнің бүгінгі халати біз, бүзнің бүгінгі күнде тұршы біз, хам бүтін дүният атаркан ғасы иғлан иткен, біз бірге, бізнің күшбірдямликде диган шығарының нэтижели алар тарафынан іш баруның далили болып тиран. Фэн-издэнис жанаплари, мина ахли-ислам галимлари біз ватан тархалашақ дилар, а ватансыз миляд. Şuga şak diler. Ayında dinsiz bir millet izle şak diler. Mena bütün dünya tatarlara бит. bit. Siyasi, iqtisadi meseleler lagna tuğul. Eval dini meselelerini de alğa kuya. Demek biz Müslüman dünyasında don derece ilim, mağrifat, güzelliklerine yabılgan millet bağları. Ана шулай итеп бөтен дөнья татарлары конгрессы исламның яшыл байракларына үзенең исемен алтын укалар белән яза. Бу юнәлештәге хезмәтләрегез белән дә таныштырыгыз әле. Әлбәттә мин дәлилгә әлеге җыенны китерер идем. Ул җыенның исеме нә ихтибар итсәгез, инде без аны 13 ел 13 тапкыр уздырабыз. Дистә елдан артық бүтін Россия татар дин әхелләрі жиынын милли тұрмыш хам дин есім астында ұйыштыралабыз екен. Әлбәттә инде ол бүнгі күнде бүтін дүния татар конгрессының түбәклерді шәнік алып барушы дини ұйышмалар, дини идәрелер хам ғымымен ә, татар дин әхелләрін туплы алырдай күш күәт бар екенлігін дәлілі өші фактор. Хам Бүгінгі көндә мен бі, бик же тиреуштә бүттін Татар конгрессының әлеге узлартырған чарасы әлбәттә улол бізнің Татар Сспсы хөкүмәтебілән ердәме білән ойштырыла бізнің Татарстан Аспка Срайесе ән Галилиулы Миниханов тарафыннан, ның Хәйрфатихқасы бән штырылып келә. Ол барлык татар дин әхелләрін бір майданға топлаушы бүгінгі күнді. Хам Казанга топлауши бирден бир майдан деп айтыр идем. Дагын бир тапкыр иктибар итегез. Татар дин ахылларын барлық түбөктөрдөн биздин Яракын алып Калининградка хатлы. Хам әлігі жийин ул милли турмуш хам деп деп атала. Хам һәр елны ул бізнің изге булгар жийини алдыннан уздырыла. Миңлеген, миң ярым делегат барлык Ресейнің төбекләрінен дин әхіләрі біз қозанға келіп тұпланып, дине милли үнәлішті өзінің қорарларын қылып, фикірлерін жеткер алай екен, демек бұ бүтін татар көңгісінің ислам диненә болған ойырым басым ясағаны турында сүйлі. Бүйік мәғриф біз, дин әхілі, Шығабеттен мәржәнінің шынды сөзләрі бар э диндә эшәй бер юк, ләкин алар динне саклый. Ул милли тел, милли кием, милли ғөрәф-гадәт. Милли тормыш һәм дин ул хәр вакыт айырылгысыз төшүнчәләр. Бер кушның ике канаты Бүгінгі Бүгенгә күндә бигрәк тә бу тарика күз салсаң, Россиядә инде у соңгы елда э динебез ислам динебез шаҡта көтәрилде. Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Галимиханнов, Миханов Россия, Россия ислам дониасы дигән стратегик төҙürkнең җитәкчесе итеп та билгеләнде. Ил тарған яштырыла торган мәхәлле Казан саммит тип, Казан форум дип атала ул, әлеге шара безнең бөтен татар дин әһелләре жиыны, әлеге шаралар ҡыҙамында да яштырыла. Үзе безнең Шәхри булғарыбызына кү күтәреүебез, бер майданға татар дине хәлләрін тұпла алуыбыз, әлбәттә мінә бұ факторларының күшейткі шүрілі тұрында шили. Хәм ә, дин хәлләрінің милли тіліні, туған тілі бізіні, ғырыф ғадәтләрі бізі, бізіні, елаларыбызның сақлауылда әйт, рөлі әйті бітіргісі Б алша жедешәр дискуссия майдан шықой штырап,зәллігі йынқсарыннда біздің пленар утыррышары біз әлігі бағышаны. Хам бүгінгі күндә әлбәттә милттебізіні сақлау деген сүзән китерге керек, біз сақланныып қана қалмайз үсүрм сәләсі біріні шыата қара керек, на шушы милләттінің үсешін ді әлбәттә татар дей әхліні ролі әйтепбітергесі зур. інкі ол бір социаль институтны алып бара. Дин әхлі болақ кемман бол арақ олар хәррір жерлеккләрді мәет мәхәліләр парсындағы курсларда жұғағазәрінә түгел намазарын алып барған дағы туған телебііз дәсилйләуләрі. Барлық әбу мәшетт мәхәлләлерізді мәдәрәсәләріді алып барылған ішәнлеккл. Алар барысыда бит бір шауқым болып жәмғы әуи дин әхілініныңң жәмғәуі ролі тұрынндаөлей. Алар күндәлік тұрмышта исем құшыдан башлап, жиназа намазына қатлы. Мәжіслерді күндәлік алып барылған тұрмыштарда. Шуға әлбәттә бізнің бүтін ет татар кәңгісінің татар дине әхілеріне басым ясап, аларының ішендегінде татар мүхітлі, туған тілі имамлары бізнің тәрбейлеуде Татарстан тарафынан, Бұлғар Ислам Академисі мәдереселерді мәдереселерді Россия ислам исәтундамы. Менә барлык менә бу мәгариф дини мәгариф өлкәсендә бу ишенлекне без айрым айрым күрәбез, айрым бу мәсьәләгә басым ясыйбыз һәм быелгы 19-20-21 май көннәрендә узатырган бөтен Россия татар дин әхилләре җыелының типтемысы да булып ислам мәгарифү тора. Хәрбер баскычта туган тиленин Соклан өдәрәҗәсе һәм ığрыв гадәтләрнең ялыларның менә бу ислам мәгърифе методиксын булдыру мәсьәләсен куябыз. Ә ул бүгенге көндә ул бар, ул эшләнгән, ул даими рәвештә җылыксыз рәвештә системалы рәвештә үтшенлек алып бара. Мәсҗит мәкаләләрендә дә, мәдресаләрендә дә, Россия институтында да хам булгар ислам академиясендә дә. Аллаһка шөкер күз алдына китергез. 70 ит мәшәни 80 еллар белән сакла чагыштырган вакытта бүгенге көндә или безнең карары белән или безнең башлыгы карары белән президентыбыз Владимир Владимирович Путинның карары белән булгар ислам академиясе төзелде, эштырылды. Узган елны Владимир Владимирович Путинның елбасы карары белән безнең булгар Идел Исл... ә... ә... Булгарстанында расми ислам динін қабыл етуінің мың да бір жүз жылдығы ил көлем белгілеп уздық ил көлем шаралар менә бу ғәмәлләр бүгінгі күндә милләтебезнең бу юнәлештә дә ныклы бару турында дәлилле булып данис хырдаш менә мәғлүм һәр ғосырның һәр дәүренең үзенә генә хас хәл итергә болған булған бола. Әйтәләр бит, әгәр дә бер милләт, бер халық үзін тәнқитләу қабилиетін юғалтса, ол тұрмыш сәхнесінден бүтінлі юғалуы мәмкін дейлер. Шолық бір милләт, башқа милләтлерінің мәдәниетін, мәғрифетін, үйрәну қабилиетін юғалтса, ол да тұрмыш сәхнесінден юғалуы мәмкін дейлер. Әйтігіз әлі, мұна бүтін татарлары тұңғырысы, din әһелләребез, dini ишмаларыбызны, nəзаретләребезне дә үзеннең мархамат канатында тота ярдәм итә, һәм хезмәт ташлык итә. Менә бүген безгә хәл итәргә кирәк булган нинди мәсьәләләр ортагашып куелган һәм нинди танқид күзыннан буларның ишексез күрәсез. Әлбәттә һәр бер ишенне Мәктәптәнең үсеше тәнқиди қарашның булуы һәм аның шишелешендә булдыр әле. Чөнки тәнқиди қараш бер мәсьәлә мин бүгенге көндәү үк 100 идея, 100 фикермне җиткерә алам, ләкин бу тәнқидиның шишелеше турында уйларга керек. Һәм мине бер чыган, безнең бер чыган мәсьәләләрнең берсе, әлбәттә, ул туган тел мәсьәләсе мили мәғариф үзлексіз рәуіште, системалы рәуіште бір бүтін болған ұшырақтағына аның нәтижесі болашақ. Дин әқілләрі бізінің туған тілі бізді вағазларыны сүйлеу, өзлерінің алып бару, мәшіт мәхәлләрді, мәдәрәсәләрді, мәхәлләдә әлігі күндәлік тұрмышын туған тіліні сақлап үстіру мәсәлләрі, безне борщу турган мәсьәләләр. Хәм бүгенге көндә менә сез әгәр дә ниндидер бер тәнкыйди караш дип әйтәсез икән, мин иң беренче шаратта шул ә... тел факторын әйтер идем. Аерым шул мәсьәләгә басым ясарга кирәк. Хәм ул дин өлкәсендә генә түгел, без бит юка гына түгел, бүтән Россия татар дине хәлләре җиенин ислам мәгърифи темасына багышлыйбыз. Төрле баскычларда туган тел мәсьәлә, туган тел кулланылышының Ниде, нинди дәрәҗәдә икәнлеген аңлатучы фактор буларак. Ул безнең бит, э, бик мәгърифәтчеләребез 19-нчы гасыр ахырлары, 20-нчы гасыр башларында гы мәгърифәтчеләребез алып барган бу милли тормыш һәм дин газета журналларның тотулары, мәчет мәхәлләләрдә дәге алып барылган эш эшчәнлек без менә күптән түгел генә әле ИҖБУ укуларын бубойлар, фатих каримиләр, біздің безнең гаспралылар, э алар бит барысы да, үзләренең мәсҗид мәхәлләре каршында да, мәддресаләрдә дә дөньявий bilimнәрне, дөньявий фәннәрне дә оқытканнар. Ләкин төп мәсәләләрнең берсе болып, ул туган телдә шушы ээ алып бару. Туган телебезне көтәрү мәсьәләсе торган. Алар заманнан арта калмаганнар. Ул бит, э, кадимчылык, ядиччылык мәсьәләсе, дөньявий караш алдынғы фикер ияләре. Безнең бүгенге көндә милләтебезнең саклау дигән вакытта һәм бигрәк тә татар дин хыяларының роли дигән вакытта ул шушы шигыга битенмер яне әйткән милли тел, туган тел, милли кимгы, милли ғөрәгатьләрдән башлана. Шуңа менә бу мәсьәләгә Бүгінгі күнде біздің әлі шақты ғына басым ясап, бұны кейін құлаш білен, кейін қатылам жемағатшылікке жеткере алырдай дәрежеде үшілі ұзар ері. Данис әфенді, тұғыры фикір. фикер бүйік һәм иесі, әм мағрифетші Қалибжан Ибрахимов бір тілдәсік яшқаннар түгіл, бір ниетті болғаннар мақсатларына ерішердейлер. Димәк бүген актуаль мәсьәлә болып, калкып чыккан ол мәгъариф системасы һәм дини иҗшмаларның бер ниетта булуы хакында сез әйттегез. Ә шулай да менә мин көк күне туган тиленә гаеле кирәк дигән рохым белән кабул итә алмыйм. Бу шын иллюзия. Чөнки тел ул иҗагна силә шоу алтыгны мәбирне генә түгел. Тілне тоган телне өйрәнү ул аны орый билү, аны аның белән яза билү. Һәм аңлау, һәм тагыда иң мөһим, әлбәттә аның файдалану. Идәген әйрәнгән тел ул тел үйрәнү түгел, ул шын иллюзия. Чөнки ул урамга чыккан ки бер кайда киратмый. Менә минем җан шитрлек мисалларына китерәм. Бүген ширкәт ара, дәүләт ара, министрлыклар ала, ара. Туган татар телендә хат языламы? Язылмый. Бир секретар, бер рауның да ярдәмчесе эшне канцелярия эшләрен татар тілін алып бара білмей. Демек, ол фойдаланмай. Фойдаланылмағаш, керекмәгіш. аны білгенін де ұныта, үйренгені аңа керек түгіл, әм ұныта. Міне, мәселенің ең нүшке қылары шошында. Мұхаммад қазірет, сіз әйткен мәселе, ғойледе гене соқлану мәселесі, ол кухне тілі тұрында сіз алып барала. Мен шулай деп әйтем. Ол кухне тілін. Eğer de ul milli mağarif baskışlarında kullanılmıy, ham bu mesele milli mağarifinin özlüksüz bir sistemi akırmıyken, biz elbette bu nesuşu aile işindeyken siz etken bilgili bir devirdeyken bulaşak ol. Bulaşak da, yaş üstü vakitte de tügül hattı. Lekin ul 3 yaştan sonra balalar bakışasına ul bala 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 iken, ul bir gün Rus Тау гора рус тілінд шит дә білу керек. Конкуренцияға сәләтлі шәхіс тәрбиелі мәселесі турында иде. Хар бір кеше үз баласын конкуренцияға сәләтлі етіп тәрбиелі. Ләкин біз ешқына татар тілі турында еткен уақытта татар тілі хамадебиеті предметтіғына ғана басым ясы біз. Түп мәселе, әгәр дә туған тілі біз фән тілі, юридик, юрисдикция тілі, ихтисаттілі булун тілевіз ікен предметларіна, фэннеріна ана тілінда оқуту мәсәлесін көргә керек. Анды йоқты мисал бар, Қозанның Шихабетин Мерджани ісиміндаги 2-нші татар гимназиясы, аның узған 3-нші ілні Рамил Багавиевы тюб фэннерден информатика, математика, физика, рус тіліни 399 бал. нот берип егини югары оқу йортына кирди. Барлык 11 йылын да предметларны ана тилендә оқытканга күрә. Шулай ук Кукмара, әгәр дә сез әйтәсең, кан қазан қазан бит инде ул. Кукмара районының ядигәр егите. Бүгенге көндә 273 федераль закон, мәгариф законы нигезендә бір җирлектә Максималь рауште 3 сағат татар теле дебетін ұқытырға мүмкін. Ата аналарның ғаризасы негізінде. Мені бу ата аналарның милли ұзан мәселесі. Мені мұнда сұрау. Хам әлбетті біз бу мәселені әгер де өзінің нендейдір бір оғым суғағына жібері біз екен, аны бір қошанда нәтизесі болмай. Біз мұның тұрында сүйлерге тиер біз бәхәсләшергә тиешбез, фикерләшергә біз, һәм ислам дине аркылы бу мәсьәләгә шулай күкүн тыясарга тиеш. Һәм аның нәтиҗәсе бар, күреп тұрысыз, біз бүгінгі көндә үзебезнең менә билгеле бер буын мин ихтибар итәм. Хәзер 35-40-45 яшьтәге татар яшьләре, татар инде хәзер инде яшьләр қызлары, түли, егетләре, кызлары үзләренең чәшерәләрен түзе. Хәм баласына биюк татар милләтенең вариси икәнен уйланып үсите. Аның нәтиҗәсе булачак. Хәм шулуг вакытта әлбәттә бүгенге көндә әгәр дә без Зормонго ниндидер бер түшинкилеккә гына берилеп үситебез икән, әлбәттә безне башка халыкларның телләре юмашақ. Чөнки ул Иң беренче чиратта конкуренцияга сәләтле яшьләрне тәрбияләүләре мин күз алдына китерегез бит 19нчы гасыр 20нчы басыр башларында Уфаның шул Галиясе, Казанның Мөхәммәдиясе, Аренбургның Хөсәйения безнең Иҗбубы мәдрәсәләре мәшкәрә мәдрәсәләре алар бит барысы да алдынгы фикерле яшьләр тарафыннан, татар яшьләре тарафыннан алып барылған. эшмәкәрләребез, ягынашәләребез, Біз бит шуңа күрә елга 2 мәртәбә татар авылы хам җыены һәм татарстанның эшлек хезмәттәшләре җыеннарын, форумнарын алып барабыз. Безгә бүгенге көндә телебезне, динебезне саклауда әлбәттә үз-үзенең тормышын тәкмин итә алырдай иганәшләребез, эшмәкәрләребезне тәрбияләү зарур. Мене алар балаларын, ул елларыны угагарда қыз татар қызларын Сарбонна барып уқыталғаннар икен, Фатих Каримилер и жбубилар мадресалер туталғаннар бүгінгі күндә даңды иған ашилары біз, бар, алар диндегі кібік, он хол бергенна сол холын тиеш деген принцип білен яши. Айы, нақ, шейклі шағиры Роберт Мингнуллин, язганша. Туган тел ул тәмле тел. Туган тел ул татлы тел. Тәмле дип телиңне ятма. Туган телиңне онотма дип безгә насихат калдырды. Туган тел димәк туган телдәге сүз. Сүз ул крашка байрак кебек. Сүз ул дошманны кисә кылыш кебек. Дип nasihat Бүгінгі Bügänge programma bezne Danis Fanis ulanın hikränçe. Tughan telebezne iratmek, din bezne de iratmek. Dine bezne hem Tughan telebezne balalar bizden isteiderik. Şünkü keläşätnen bütün tutqan ırlıqların içindədir, dip diglar qıl программабызны тәмамлайбыз. Бик якында күрешүләр, тәкъдир эләсен.